31 яшьтәгенә булса да, 2 бала әтисе, булдыклы гаилә башлыгы, кошчылык юнәлешендә үз эшен башлап, аягында нык басып торучы фермер да Илгизәр. Бүгенге көндә аның хуҗалыгында 6000-гә якын коз исәпләнә. 2017 елда бу кошчылык эшен башлап җибәргән идек әти белән. Башта козлар белән генә шөгыльләнгән идек. Аннары бройлер чебиләр үстерә башладык. Яз көне без март айында бер көнлек инкубатордан чыккан бройлер чебиләрне кайтабыз. Аларны bir ay üstürüp şəxsi хуҗалыкларга сатабыз. Июль айында фермер елда 2 атналык коз бәбкәләр алып кайта. Ноябрь аена кадәр үстереп, үзләренең һәм күрше-тирә авылларның уңган апалары белән матур итеп коз өмәләре ясыйлар. Козларны итләтә дә, тереләй дә саталар. Яшьләр авылда калмый, авылда эш юк дигән, шәһәргә күбрәк китәләр, шәһәргә тартылалар. Минемчә, бу дөрес фикер түгел. Эшләгән кешегә авылда да эш бар, тырышып эшләсәң, районнан да ярдәм күреп була. Менә без тормыш иптәшем белән хәзер инде ничә еллар шул эшне бергә башкарабыз. Бер-беребезгә ярдәм итеп шулай эшлибез. Газетиновның фермер хуҗалыгында 3 кеше даими эш урыны белән тәэмин ителгән. Сезонлы эшләрдә эшчеләрнең саны тагы да артып китә. Бүген Газетиновларда коз өмәсе гөрлий. Эшчеләр өчен душ, киену, чишенү бүлмәсе ясалган. Кош-корт продукциясе алырга килүчеләр дисбарьер, микроорганизмнарны юк итү өчен эшләнгән махсус җайланма аша үтә. Кызлар бит күңелле киләс эшләмәгәндә. Ишаны җыл кыйбыз. Бүгенге секундә. Тагын киләчәктә кем белә. Монда була, уннан да артып китә. Кадимәләр инде электән килгән әби-бабадан калган гурыш гадәт. Менә инде рәхмәт Илгизәр Тәлгатовичкә безгә шундый мөмкинлек ясады. Шатланып киләбез эшкә, шатланып кайтып китәбез. Акчаларны вакытында түлиләр. Кушауладан килгән кешеләрне машина белән килеп ала, барып ала, итеп куя. Илгизәргә дә бик зур рәхмәт. Әтисенең эшен дәвам итте менә. Шатлана киләбез инде менә шулай җылы, якты эш урыннары. Инде моннан иште җирменнән дары булмас инде ул. Ике тапкыр ашыйбыз, бик җәмле итеп. Яшьләр сирәк киләләр шул. Менә аларда килсен эш акчада гына түгел инде. Авыл буенча төшердәй кешеләр бар инде ул. Бик тартылмыйлар шул. Ойсылу шәһәр кызы ире белән иңнегә куеп хуҗалыкны алып барган, бер эштән дә куркып тормаган үҗәт кыз күп кенә авыл кызларының борынына чиртерлек. Авылдан яшьләр китә, эш юк дип зарланалар. Эштән курыкканнар гына калага юл ала. Юл кауланмасаң, җиңсезганып эшләсәң, рәхәтләнеп яшәргә, мул тормыш алып барырга була. Үз эшеңне алып бару өчен авылда мөмкинлекләр күбрәк тә әле. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.